Безнең главный мишәребез Татарстанның, Татарстанның главный мишәре. Сәлам. Сәлам, братан, сәлам. Син каясың? Нырлаттамы, Казандамы? Мин Нырлатта. Син, син, син миңа ни куйырга кушканың, нәрсә? Минем бит телефоным ват, телефоным ватылды. Samsung. Мин бит Samsung Синең, синең бит инде 5 iPhone булырга тиеш. Фирдүс Тямаев Минем, минем, минем 6 iPhone, ну, Samsung-ка бөтен материаллар, бөтен, бөтен контактлар, бөтен Инстаграмнар шунда еле-еле возобновил Инстаграмны. Менә син молодец, мин дә Samsung яратам. Әйе, хәзер ясап, ясап, бүген ясадылар инде, обратно китәм Казанга шул телефон алыр өчен. Ә, понятно. Ничек үтә синең карантин, нишлисең? Төзелеш бар ахырында. Бар да әйбәт, мин бөтен эшләгәннәрне Инстаграмга куеп барам. Нәрсә эшләгәнсең? Минем нормально, вот сине көтеп утырам, мин әйтәм, Тямаев что-то күренми әле анда. Зачем мин сиңа язам, мин монда, мин монда, мин монда дип. Мин уже дулкынлана башладым. Ана видишь, мин кердем дә сразу 1200 кеше карый белдең, 1300. Менә, менә инде сине көтеп утырдылар да. Әйдә җырлыйм әле, Гүзәлия. Җырла давай, җырла, көтәбез. Халык көтә. Менә син теге вакытта синең белән әзрәк без бит ике мишәр булгач гел тигәнәй, эләгешеп алабыз әзрәк. Яратам мин сине. Булмый, без бит темпераментлы кешеләр. Әйе. Син әйткәнең, минем әни дигән җырымны быел концертта җырламадың дип. Без аны Чаллыларда, Түбән Камаларда, Мәскәүләрдә, без аны бик күп шәһәрләрдә җырладык. Һәм безнең дөресен әйткәндә, мин аны әз генә минусовкасында бер нин үзгәртәсе килә. Но без син уйлама, что без синең җырларыңны җырламыйбыз. Син зря так думаешь. Икенче елга Алла теләсә, бөтен җырлар керә. Менә ни нинди бию өйрәндегез әле сез? Современный тоже. Сәлам, сәлам. Хәлләр ничек? Сәлам, сәлам. Короче, бөтен җырларны әзерләп бетердек, просто укмашасы гына бар инде. Көтәбез, Фирдүс, көтәбез. Так, менә синең хәлләр ничек, әнием дигән җырны, мин бит инде ул җырга гашыйк булдым. Мин аны, син миңа так Турциядә әле, мин Дубайда булгандамы, син аны миңа җибәргәнең. Ага. Һәм мин ничектер аэропортта утыра идек без самолет көтеп, мин ул җырны ишетүгә җылап җибәрдем. Мин сиңа күз яшьләремне даже видеога төшереп җибәрдем. Мин видеога төшереп җибәргән идең, мин исемдә. Менә никтер менә шул җыр, әллә мин аны җырлый алмыйм, Гүзәлия, әллә нәрсә ул минем йөрәгемә бер тидәйме. И концертта мин аны нык дулкынландым. Почему-то вот әллә минем искә төшә ничектер менә минем әни мине яшь вакытта теге 15 яшьтә мине озатып калдырган вакытларым менә ничектер. Илгә сүрдә йөргән менә нәрсәгәдер тиде ул минем менә. Аңа мин аны аңлата алмыйм. Шуңа күрә мин бу җырны, беләсезме, баянга җырлыйсы килә. Баянга җырлыйм, чөнки чыннан да баянга башкачарак чыга. Әйдә. Хәлләрең ничек, әнием, Салгына торасыңдыр. Кыйбла якларына карап, Шөкерләр кыласыңдыр. Кайтып төшәм инде бәхет, Туемда саен бетә. Эзләмәгез хәзинәләр, Әни өйдә көтә. Кайтып төшәм инде бәхет, Туемда саен бетә. Эзләмәгез хәзинәләр, Әни өйдә көтә. Һәр балаңны назга төреп, Күңелдә йөртәсеңдер. Чәең ташый чынаяктан, Син яшен сөртәсеңдер. Кайтып төшсәм инде Туемда сыер бетә. көтә. Эзләмәгез хәзинәләр, Әни юл илә көтә. Кайтырлар дигән өметтә бүген дә көтәсең әле. Кичексәләр дә бәкилә, син гафу итәсең әле. Кайтып торсам Уенда сыер бетә. Эзләмәгез хәзинәләр, Кайтып торсам зур бәхет, Уенда сыер бетә. Эзләмәгез хәзинәләр, Әни юл илә көтә. Эзләмәгез хәзинәләр, Әни юл илә көтә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Мин дә бик яратам бу җырны. Мин аны көтеп алдым, синең яздырганыңны. Бик яратып, бик матур башкарасың син аны. Мин аны Гүзәлия, обязательно, мин аны җырлыйм, чөнки беләсеңме, менә син бит инде иҗат кешесе. Мин көтәм момент, когда һәрбер менә җырның аның үз вакыты бар. Син миңа исеңдәме? Эзлим әле, эзлим һаман. Менә дөресен әйткәндә, без аны озак яздырдык. Марат Мухин аны миңа, наверное, 8 ай язгандыр. Но Аңлыйм. Язды, но зато хит булды. Аннары Күңелемнең нурын язды. Күңелемнең, күңелемнең, күңелемнең нуры син. Җиде кат күкләрдән иңгән. Аннары менә Адил белән менә бу җырны шәп ятабыз. Дигән. Күңелләр ташкан, тайнлай, сөю сәбәпләре тайнлай. Тилиләләй, тайлиләлиләр, мәхәббәтем. Аңладың инде, да? Нинди җыр икән? Аңладым. Шуңа күрә менә Кайчан, кайчан дөнья күрер ул җыр? Адил Хамзин кайчан менә миңа ясый? Ну, Адилдә бөтен Адилгә бирдем инде ул җырны, аннары Сәлам сәламне ясады. Син Сәлам сәламне тыңладыңмы? Юк. Минем, кстати, минем вакыт бармы, юкмы? Бар бер җыр тагын җырларга синең вакыт. Җыр көтәм синнән. Так, китереп. Хәзер, мин эзлим әле. Гүзәл, Гүзәлия, давай, синең җырларыңнан тагын бер шул хитны җырлыйм инде. Эзлим әле дигән җыр. Шуңа күрә, давай, без синең белән матур яшик, дус яшик. Бер-беребезне эзләп яшик. Сиңа киләчәктә дә уңышлар. Менә шу синең җыр яза торган заводың туктамасын. Завод. Рәхмәт. Әйе, һәр вакытта да яңа килер, яңа идеялар уйлап табырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Әйе, шуңа күрә әле исемдә синең белән Уфада синең проектыңда матурны үткәреп җибәргән идек. Киләчәктә дә шундый зур проектлар уздырып тор, артистларны шулай берләштереп тор. Чакырган өчен бүген бик зур рәхмәт һәм мин бүген шушы җырымны җырлыйм, эзлим әле, эзлим һаман. Әле син мондый ремикс оғын күрмәдең бит, Гүзәлия? Юк, юк. Юк, күргәнем юк. Ә? Монда бии биреп килә, Гүзәлия белән болай. Мин утырган килеш кенә бии. Монда минем кызлар чыгып бииләр. Аңладым. Гүзәлия биим анда. Гүзәлия, давай бергә биибез. Рәхмәт, Фирдүс, минем сүземне тыңлап, минем концертыма килгән өчен, катнашкан өчен. Рәхмәт, минем җырларымны матур итеп башкарган өчен. Киләчәктә дә шулай дус булып яшәргә язсын. Башка җырлар. Мин сине кунакка китәм, давай Нуратка кил кунакка, без сине ятабыз, монда мунча бар. Обязательно, Алла бирсә, обязательно. Шашлык бар. Рәхмәт сиңа бик зур, рәхмәт сиңа. Рәхмәт, уңышлар сиңа, Гүзәлия. Рәхмәт, рәхмәт. Просто люблю и все. Рәхмәт. Пока. Пока. Дуслар, ничек сезгә ишетеләме? Элемтә вроде бик зур теге помехалар юк, Аллага шөкер. Шулай булсын, күз тимәсен. Тагын бер кунагыбызны көтәбез. Ул да булса безнең хәзер. Привет, привет. Ул безнең хәзер талантлы җырчыбыз. Талантлы, тәҗрибәле алып баручы кызыбыз. Үзе генә нишләптер әле күренми. Ул безнең Сөмбел Билалова, дуслар, каршы алабыз. Сәлем. Сәлем, сәлем. Нинди матур күлмәкләрдән син бүген кып-кызыл. Кызылдан, кызылдан, әйе, мин син инде яртысын. Махсус минем концертым өчен бугай. Бизәндем, чәчләремне ясадым, әзерләндем. Сәлам дуслар барыгызга да. Гүзәлия, мин әйтәм, ярый әле шундый концерт ясадым. Кайчан Фирдүс Тимаевтан соң җырлар идем. Беләсезме, нәрсә әйтәсем килә, дуслар? Менә бу концертны оештыру идеясы минеке түгел. Бу идея Сөмбелнеке. Нишләп син ди шундый иҗат кичәсе үткәрмисең ди. Мин әйтәм, чынлап нишләп микән өйдә ятабыз, мин әйтәм, бер эшсез җырчыларны хәзер җыябыз да матур иттереп концерт ясыйбыз. Шулай бит, Сөмбел? Рәхмәт сиңа. Рәхмәт, Гүзәлия, инде матур гына бара. Мин бик шат, инде син беләсең, минем репертуарымда синең җырлар бик күп. Һәм инде шуларның берсен хәзер җырлыйсым килә. Инде бу араларда иң җырларның берсе Бәхетемә дип атала. Дуслар, әйдәгез бергәләшеп биибез, җырлыйбыз. Ишетеләме? Күргән мине канатланып атып очты мине уйларым иңнәремә назлар салынганда бәхетемә диеп уйладым бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым бар йөрәкнең барлы канатларын саклыйк әле сөеп алтыным бәхетемә сине яраттым да бәхетемә сиңа тартылдым бар йөрәкнең барлы канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Сине туймадым, сөю тәмен тойган мизгелемне бәхетемә диеп уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәк йөрәкнең барлык канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яратканда, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклыйк әле сөеп алтыным. Микрофон белән ярыймы, ишетеләме? Биибез, биибез. Сөяр өчен яратылган җанның читлекләрен ачтым, тыймадым. Язмышымны сиңа тапшырдым да, бәхетемә диеп уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклыйк әле сөю алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклыйк әле сөю алтыным. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклыйк әле сөю алтыным. Саклыйк әле сөю алтыным. Саклыйк әле сөю алтыным. Рәхмәт, Гүзәлия, шундый матур җырларың өчен. Булды. Рәхмәт. Зур, зурдан зур уңышлар, тагын хитлы җырлар, зур проектлар алып баручы була, була буларак та сине хәзер беләләр күбесе. Сиңа анда да, ул юнәлештә дә зур уңышлар телим. Бик зур рәхмәт, Гүзәлнең үзенә уңышлар, исәнлек, саулык, бәхет, шатлыклар бергә-бергә шулай матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын. Пока-пока барыгызга да. Пока. Дуслар, кәефләр ничек? Сабыр итегез бераз. Башка артистлар булыр, әкрен генә менә кереп торалар эфирга, җырлап торалар. Бераз генә сабыр итик. Хәзер тагын бер кунагыбызны көтәбез мин. Пока күренми әле ул, нишләптер. Пока күренмиләр, күрмим. Пускай добавляются. Так, хәзер. Безнең хәзер киләсе кунагыбыз. Күбегез күптәннән сорыйсыз ул җырчыны кая югалды дип. Вот сейчас вы увидите, давно уже просит у меня, куда появился, куда делся Хаким, вот он, пожалуйста. Народ. Привет! Как дела? Как дела? У тебя как дела? Рассказывай. У меня все супер. Настроение как? Настроение хорошее. Хорошее. Что поем? Даже несмотря на то, что как-то самоизолирован, мы не унываем. Ну что, я, так как я по-татарски говорю не так часто, я говорю по-русски. Вот. Всем... Ну давай тебя песню ждем. Да, песня. Песня, которую написали Булгана. Йөрәгем сине сайлады икән, шуны белгәннәр. Күпләрдән икән, дигән мәхәббәт. Сугышалар иркен калган барысы өчен рәхмәт. Кояш булды, айдай балкып, янында булгына, булгына, булгына. Булды, барды яма, тулгына, тулгына, тулгына. Кояш булды, айдай балкып, янында булгына, булгына, булгына. Бәхет булды, барды яма, тулгына, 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 тулгына. Видишь, там есть. Почему со мной помехи? Потому что связь плохая. Угу. Связь плохая, но ничего страшного. Спасибо, Хаким, что был с нами. Спасибо вам, спасибо. Давай, пока-пока. Всем пока. Я тогда не знаю, почему. Элемтә бераз начар, и гафу итегез, бер нишләп тә булмый, кызганычка каршы. Я и не вижу. Ә хәзер безнең кунагыбыз, минем дустым, шәп алып баручы, матур җырчы. Привет. Ә, юк, ялгыштым. Хәзер Азат, сәлам. Безнең тур эфирда минем якташым, Вахапов фестиваленең лауреаты бит, шулай? Әйе. Лауреаты, талантлы җырчыбыз Азат Абитов һәм аның тормыш иптәше кая күренми? Гөлсирин. Назлы, шундый ягымлы Гөлсирин, талантлы, халыкчан, моңлы тавышлы Гөлсирин. Рәхмәт, бик зур. Сөйләгез дә, ничек куандырасыз безне, нәрсә белән, нәрсә сөйлисез? Нинди яңалыкларыгыз бардыр бәлкем? Яңалык, иң актуаль яңалык безнең инде без карантинда. Түгел. Әйе шул. Без яңалык шуңа күрә әллә ни сөйләп булмый, барыбыз да өйдә утырабыз. Сезнең ничек хәлләр? Безнең сезнеке кебек үк алда гел менә шундый туры эфирдагы концертларга куанып торабыз. Аллага шөкер, шундый мөмкинлек бар. Әйе, шулай. Аллага шөкер. Без бик әйбәт булмаса да, без аптырамыйбыз инде менә халык түземле, түзеп көтеп карап утыралар. Сездән җыр көтәбез. Ярар, мин башлыйм инде, әгәр каршы килмәсәгез, Гүзәл апа миңа язып биргән, моны күптән язып биргән идем дә, бик символичный җыр дип әйтәсем килә аны, чөнки без якташлар һәм җырның исеме дә Туган авылым. Хәзер, хә, әһә, китте. Әгәр куя алсам, о, тора. Завис әйтмидер бит. Чирәмдә аунап үстә, сагынып кайтма имеш. Сөенечтән җырлый-җырлый авылга кайтып килеш. Читләрдә гомер сүтәбез, үги балалар сыман. Әти-әниләр көтсә дә, сирәк кайтыла һаман. Ак каеннарны күреп, ерактан танып алам. Каршы туган авылым, мин синең газиз балам. Ак каеннарны күреп, ерактан танып алам. Каршы туган авылым, мин синең газиз балам. Саумысыз каеннарым, саумы туган якларым. Туган җирдән дә кадерле, башка бер җир тапмадым. Күтәрелеп җирләр дөнья, никтер бер дә искитми. Чишмәләр гөрләп аккан туган якларга җитми. Ак каеннарны күреп, ерактан танып алам. Каршы туган авылым, мин синең газиз балам. Ак каеннарны күреп, ерактан танып алам. Каршы туган авылым, мин синең газиз балам. Бу җырны кемнәр әлегә үзенең авылларында түгел, шуларга багышлыйсым килә. Без дә үз авылларыбызда түгел, мин дә Шыгырданга багышлыйм, Гөлсинә Урта Кирмәнгә багышлыйм ди. Җырның сүзләренең авторы Менә Гөлсинең дә би. Его лучше отключить и убрать. М? Мин аска төшерәм хәзер. Минем буем җитми. Сезнеңдә начаррак булды, конечно, сезнең интернет белән начаррак бугай, шулаймы? Нет, нормально безнең монда. Ой, все нормально. Зайса әйтәмени? Е. Да? Бер телефоннан гына кердегезме, ике телефоннанмы? Бер. Что-то вот меня шухатлы зависает. Ой. Нет, Wi-Fi тут нормально. Бик начар, бик начар вообще не баласыз. Хәзер, хәзер. Там